Әнемеге шулай йөрі едім. Әнем белән ак балчык алырга бардык. Әнигә бик каты ак балчык кирәк булды. Әтине дә кетеп тормыйча, әни бик эшлекле кеше сыман эшәп куя иде әни. Атлар дворына барып, җигеле ат сырап кайттым. Киттек икәү утырып, рәхәт, ат чаба, тирбәлә. Юл озын 2 километр ераклыкка күрше поселокка төшәргә кирәк. Кырга чыктык зур юлга. Иркенне күтәрелеп карасаң, арыш басулары шаунап утыра, күктә югарыда тургай сайрый, матур көн. Шулай төшеп җиттек поселокка. Безнең авылда аска таба төшәргә иде. Ул поселок безнең колхозга керә. Бер абый очрап аңардан балчыклы урынны сорадык. Юлны күрсәтте. Шул вакыт ат дулап китте. Ярый әле утырып өлгермән идек. Дилбегәңне җибәр дип кычкырып җибәрмәсен ул абый. Әни дилбегәнне җибәрде. Ат берничә ара чабып үлән ашарга туктады. Әллә кигән төшәгән, әллә ашысы кигән. Теге абыйдан ырышу сүзләре ләкте. Бөтен хатын-кыз ат җигеп йөрер иде дип. Килеп кердек балчык патшалыгына. Ак, зәңгәр төслесе дисеңме? Хәлвәгә ашаганнары да бар. Ашап карыйсы килә. Авызга китереп карадым да бугай. Текрә-текрә арып беткәнем һаман хәтеремдә. Шатлана әнием тияде балчыкны ат арбасына. Шактый гына арылды, кайтыр юлга чыктык. Туры юлдан барганда гына арбага утырга рөхсәт бар иде. Әни бөтенләй җәяү бара. Атка авырды. Йыкып сырап бара идем. Кызым төш, атка авырды. Тау менәргә иде. Сезәк кенә булса да шактый барасы иде. Укырга да кермәгән бала өчен бу бит күрелмәгән хәл. Арып талып кайтып кердек. Тыныч кына утырып чәй эчәргә юк әле, әтидән дә шелтәләкте әле. Мин дә бушаган булыр идем алып кайтырга, өстәвенә баланы да арытып йөрткәнсең дип. Ә миңа нәрсә, дөнья күрдем, миңа кызык иде тирә-юньне өйрәнү. Икенче көнне ялтырап кояш чыккан, арылганнар беткән, яшьлек шул. Әни, әйдә әле кызым, балчыкны изеп, мунчаны салап куйыйк әле дип эшкә керештек. Әни озынча кер юа торган зур таска, кирәк-яракларны, туралган салам, су, балчык, әзрәк тоз булгай, ахалай-махалай ясады да, әйдә кызым, кер таска дип аягың белән тапта ис. Шулай итеп мин кечкенә тәпиләрем белән үзем алып кайткан балчыктан измә ясадым. Аннан әнинең мунчаны бүрәнәләр арасын ничек сылаганын карап утырдым. Шатланып, кояшның җылылыгыннан сылаган балчык измә агарганнан агарып, бөтенләй матурайып ап-пак төскә керде. Ак күлмәк кигән кыздай, сирен куатлары, ям-яшел яфраклы бәрәңге арасында, менә карагыз миңа, нинди матур булдым дип елмайып утыра иде. Аның елмаюы әни белән миңа да күчте. Без дә бер-беребезгә карашып булдырдык дигәндәй шатланып, елмаешып тора идек.